Кешке 9 арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар турында. Ковидның чираттагы дулкыны янамыймы? Прививка ясатгач үземне тынычрак хис итәм. Белгечләр Татарстанда вакциналаштыру темпларын көчәйтергә тәкъдим итә. Тулырак Рания Абдрахманова. Кама Тамагы районында 1 юлы 4 гаилә янгын чыгып йортсыз кала. Bütün iyim yaraksızlığa çıktı. Terazelerde yok. İnşiklerde bütün nersem candı, bütün nersem. Янгын сәбәпләре нидә һәм әлеге гаиләләргә ничек ярдәм итеп була? Тулырак Шулпан Касымова. Татарстан журналистлары Сабан туен бәйрәм итә. Мондай зур чара беренче тапкыр Татмедианың тарихында булай менә күмәк җыелып, һәрбер редакцияны чакырып, Сабан туйлар уздырган юк әле. Каләм осталарын бер мәйданга туплаган үзенчәлекле чарадан Инзилә Хусәйнова. Татарстан шаузан атмосфера фронты республиканың берничә районына зыян салган көчле яңгырның зур өлеше Казанга туры килә. Шулай ук Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарында да табигать көйсезләнә. Бүген башкалада көн дәвамында Шаляпин, Ботаника, Дубравная һәм Җиңү проспектындагы яңгыр коюларын чистарттылар, чөнки аларга чүп тыгылып су җыела. Чыбакса һәм Константиновка бистәләрендә 4000-гә якын кеше утсыз калган иде. Чыбыкларны көчле җил үзе утны төш вакытында бирделәр. Усат бистәсендә яшен ут баганасына Ознакайда да җил баганаларны аудара, башкаланың Әмирхан һәм Мусин урамнарында яңгыр суыннан күлләр җыела. Нәтиҗәдә берничә маршрут трамвайның хәрәкәте дә тоткарлана. Казан башкарма комитеты хәбәр иткәнчә, хәзер транспорт элеккегечә йөри. Шулай ук Түбән Камада да берничә урамны су баса. Яшел үзәндә Төзүчеләр проспектында асфальт юл ишелгән. Синоптиклар бүген дә тутырыксыз һава торышы фаразлады. Сарман районында давыл берничә торак йортка зыян сала, түбәләрне кайра, коймалар ава. Бу елларда республикада кыска вакытлы яңгырлар көтелә, әмма тыныч булачак. Температура төнлә 13, көндез 29 градус дип фаразлана. Эссе көннәрдә ничек итеп урманнарда янгыннарны булдырмаска, нинди өстәмә чаралар күрергә кирәк? Бу турыда бүген хөкүмәт йортында гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында сөйләштеләр. Ул республика премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъматуллин җитәкчелегендә үтте. Анда район җитәкчеләре видео элемтәвыша катнашты. Хөкүмәт карары нигезендә республика урманнарында 4нче дәрәҗәдәге янгын куркынычсызлыгы режимы кертелгән иде. Кайбер урманнарга керү тыела. Башкарма комитет җитәкчеләренә торак пунктларда янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәргә кушылды. Үләннәрне чабу, халыкка йорт тирәләрен чүп-чардан арындыру, авыл тирәләрендә ут таралмасын өчен чокырларны яңартып торырга тәкъдим ителә. Янгын сөндерү техникасын вакытында төзәтергә, гидрантларның төзеклелеген даими тикшереп торырга, районнардагы коткаручылар төркемнәрен теләсә нинди гадәттән тыш хәлгә әзерлеген тәэмин итәргә диелде. Прошу всех руководителей муниципальных образований. Район башлыклары, башкарма комитетлар җитәкчеләреннән янгын куркынычсызлыгы чараларын үтәүне тәэмин итүне сорыйм. Шулай ук урманнарда ут күз була калса, сөндерү өчен кирәкле барлык эшне башкаруны контрольдә тотарга чакырам. Балык бистәсе районының Масловка авылы тирәсендә якынча фаразлар буенча көймәдән егылып төшеп баткан 48 яшьлек ир-атның гәүдәсен тапканнар. Ул 13 июльдә өеннән балык тотарга дип чыгып киткән була. Көймәсе ярдан 50 метр ераклыкта була. Үзен 2 көн эзләделәр. Ир-атның гәүдәсен балыкчылар күреп алган. Әтисе улын таный. Хәзер әлеге хәлнең бөтен сәбәпләре дә ачыклана. Быелгы коену сезоны башыннан республикада 26 кеше батып үлде, аның 7-се балалар. Татарстанда ковидка каршы вакцина ясату темпы кимегән. Прививка пунктларына көненә уртача нибары 30 кеше килә. Кышкы чорда ул 500-гә җитә иде. Гәрчә җәйне белгечләр прививка өчен иң уңайлы вакыт дип саный. Чиратта юк, көзгә иммунитетта формалашып өлгерәчәк. Роспотребнадзор башлыгы Анна Попова әле кичәгенә сентябрьдә авыру очраклары артачак дип белдерде, чөнки омикронның яңа төрләре тарала. Мәскәүдә мәсәлән авыручылар саны арта башлаган инде. Казан сырхауханәләрендә вакцина ясау пунктларын бүген Рания Абдрахманова урады. Повышенным давлением не страдаете или бывает? Рамил Кәримуллинга 73 яшь. Былтыр ноябрьдә беренче тапкыр вакцина ясаткан булган. Хәзер кабат-када торга килгән. Үз сәбәпләре бар. Минем 2 энекәшем үдә шуның белән. Миннән кечерәге икесе дә хатынга абыйсы үлде. Туганнар шактый, белгән кешеләр шактый үлделәр. Прививка ясаткач үземне тынычрак хис итәм. Казанның 10-нчы сырхауханәсе. Безнең иҗат төркеме килгәндә вакцина кадату кабинетына чират 3 кешедән гыйбарәт иде. Күп түгел, тик ясатучы бар.
Үз сәламәтлегем өчен борчылам. Вакыты җитте дә ревакцинациягә килдем менә. Я вакцинировалась в прошлом году. Мин былтыр вакцина ясаткан идем, быел февральдә җиңел генә авырып алдым. Кабат йоктырмас өчен прививка салдырырга булдым. Хочется как бы быть здоровой. По сравнению с осенью прошлого года, конечно... Узган елның көзе белән чагыштырганда вакцина ясатырга халык әлбәттә әзрәк килә. Күбрәк булсыннар иде дә бит. Хәзер әле авыру йоктыру мәсьәләсендә тынычракшыр. Шуңа прививканы нәкъ менә шушы вакытта ясату яхшы. Темпы вакцинации, и мы очень ждем, что народ пойдет. Монысы Казанның 18-нче шәһәр хастаханәсе. Биредә дә коридорда вакцина ясатырга 2-3 кеше чиратта утыра. Халык нигездә иртәнге һәм кичке якта килә диләр. Күбесе олылар. Олы яшьтәге кешеләр күбрәк халык прививка ясарга килә. Бүгенге көндә вакцина белән бернинди проблемалар туганы юк. Бездә вакцина җитәрлек. Ковидка каршы вакцина ясый торган сәүдә үзәкләрендәге мобиль пунктларның соңгылары июль башында ябылды һәм хәзер прививканы бары тик сырхауханәләрдә генә ясыйлар. Көненә гадәттә 60-ка якын кеше килә һәм аларның һәрберсе диярлек кабат ясатучылар. Пандемия башланып инде 2 ел узса да, халыкның вакцинага карата фикере әле һаман да төрле. Икенче, өченче тапкыр ясатучыларда, беренчесенә генә җыенучылар да бар. Кирәк булыр ул, наверное. Мин ясатмадым, потому что переболела, еще менен идет метод. Вакыты җитсә, наверное, куярга кирәгер. Мин ясаттым. Да, я привита. Жива, здорова. Мы не успели провакцинироваться, мы все переболели. Без вакцина сатырга өлгермәдек, чөнки гаилә белән барыбыз да авырды, антитәнчекләребез бар иде. Әгәр дә авыру көчәеп, антитәнчекләр беткән булса, вакцина сатырга әзербез. Думаю, да, вакцинируемся. Белгечләр исә кабат кисәтә. Коронавирус инфекциясе бер каяда китмәде. Чит илләрдә хәл кискенләшә башлаган инде. Шуңа үзеңне саклау өчен вакцина ясату кирәк диләр. Моңа Дүшәмбе хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә президент та аерым басым ясады. В основном это связано с сезонным подъемом заболеваемости. Башлыча бу авыру йоктыру сезоны башлану белән бәйле. Шулай ук омикронның яңа төрләре керә. Ял итәргә киткән кешеләр аны чит илләрдән алып кайта. Төп саклану чарасы вакцина ясату. Татарстанда әлегә күмәк иммунитет 10% кына. Хәзергә республикада ковид аурулар 2 генә хастаханәдә дәвалана. Вакытлыча госпитальләрнең күбесе ябылды. Кызыл зоналар республика йогышлы аурулар хастаханәсендә һәм 7-нче шәһәр хастаханәсендә бар. Күбрәк яталар өлкән яшьтә кешеләр, төрле хроник чирләр белән бүгенге көндә ковид күпчелегендә җиңел формада уза, ләкин менә бу өлкән яшьтә кешеләрнең бу хроник чирләр булганга алар мөхтаҗ госпитализациягә. Кеше ковидны берничә тапкыр йоктырырга мөмкин. Шуңа вакцинаны бер тапкыр кадату гына җитми ди белгечләр. Ревакцинацияны ярты ел сайын ясатырга кирәк. Прививка салдырырга ярамаган кешеләр өчен антитәнчекләрне махсус препаратлар ярдәмендә кертү мөмкинлеге барлыкка килгән. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Башка темалар белән дәвам итәбез. Владимир Путин Сталинград сугышында җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтүгә кагылышлы буйрыкка кул куйган. Ул киләсе елның февралендә булачак рәсми указда әлеге чарага әзерлек буенча оештыру комитеты барлыкка килергә тиеш диелгән. Искәртеп узабыз, Сталинград сугышында җиңү Бөек Ватан сугышы барышын үзгәртә. Анда катнашучылар арасында 30 меңнән артык Татарстанның да булган. Татарстанда алга дип аталган хәрби батальоны туплауны дәвам итәләр. Бүген үз теләкләре белән китүчеләрнең чираттагы төркемен узаттылар. Алар арасында дин әһелләре дә бар. Исегезгә төшерәбез. Махсус хәрби операциядә катнашу өчен Татарстаннан 2 батальон туплана. Аның составына керүче хәрбиләр оборона министрлыгы, Татарстан һәм иганәчеләр ярдәме белән хәрби кирәк-яраклар белән тәэмин ителә. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Кроссовкалар һәм җәйге җиңел аяк киемнәрен армия ботинкаларына алыштыралар. Шул рәвешле ир-егетләр хәрби мөхиткә аяк баса. Үзләре теләк белдерүчеләрдән алга дип аталучы батальон туплана. Менә хәзер киемнәр киеп, шулай ответственность да инде хәзер күбәйде. Бүген Казаннан китүче төркем арасында имам ярдәмчесе Руслан да бар. Аның алдында торган максат хәрбиләргә рухи ярдәм күрсәтү, иман ныклыгын булдыру. Батырлык инде, теләк инде. Барабыз шунда. Безнең малайларны поддерживать итәбез. Аннары шул дин буенча инде поддержка булырга тиеш малайларның һәм үземнең дә теләге бар. Шул
патриотизм буенча. Монда бүген православ дине вәкиле дә бар. Ул да батальон составында хезмәт итәчәк. Надо молиться и хәрби кеше ул бит үз алдына куелган бурычны үтәү турында уйлый. Ә инде янәшәсендә дин әһеле бар икән, аңа ышанырга, аның теләкләреннән көч алырга мөмкин. Контрактка кул куйганчы бу ир-егетләр медицин тикшерүне узган. Монда нигездә армиядә хезмәт иткән 35 яшьтән өлкәнрәк ирләр җыелган. Помимо вещевого обеспечения от Министерства обороны, также наши военнослужащие по контракту батальона «Алга» получают от республики спальный мешок, перчатки тактические, балаклаву, налокотники, наколенники, которые очень помогают им. Хәрбиләргә иганәчеләр дә ярдәм итә. Менә бу 2 квадрокоптерны бер ират китергән. Ул хәрбиләргә бөтен тирә-юньне күзәтергә ярдәм итәчәк. Гомумән Татарстан хәрби хезмәт барышында батальоннарга һәр яклап булышачак диләр комиссариатта. Сейчас везем то, что они просят, и предметы хозяйственного обеспечения. Татарстан егетләре лаеклы рәвештә хәрби хезмәткә әзерләнсен өчен батальон җитәкчелеге белән элемтәдә мөгамәләдә торачакбыз. Егетләр хәзер полигоннарга китә. Анда алар физик күнегүләр үтеп, хәрби тактиканы өйрәнәчәк. Корал белән эш итү осталыгын арттырачак. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Кама тамагында бер юлы 4 гаилә фатирсыз калган. Алар яшәгән йортта ут чыга, бер әйберләрен дә аларга өлгермиләр. Монда күбесенчә пенсионерлар һәм яшь гаилә яшәгән. Балаларына нибары 9 һәм 13 яшь. Йортның диварлары гына сакланган. Хәзер гаиләләр вакытлыча туганнарында яши. Фатирларны түбә астына кертеп, ремонтлау өчен ким дигәндә миллион ярым сум акча кирәк. Ни өчен район хакимияте 50 мең генә бирә соң? Гаиләләргә кем булышыр? Бу хакта Чулпан Касыймова. Bütün bulmam yaraksız, bütün iyim yaraksızға çıktı. Terezelerde yok. İnşiklerde bütün nersem candı, bütün nersem. Лютсия Ишанова пенсионер. Бу нигезендә 40 ел яши. Җәйге каникулга аныгы кайткан була. Янгын чыккан көнне икесе дә бакчада эшләгәннәр. Кергәндә соң була. 5 минут içinde иге кересiyim nige документ арма дип кирип булмады. Тутun ялкын тутun камап алды bütün җирне бер нәрсәне апшык алмадык. Камилем ниде каникулда миндәге ул яры өйдә калмады. Өйдә калган булса ул вообще чыга алмаган булыр. Әлеге йорт 80-нче елларда төзелгән. Барлыгы 4 кешегә исәпләнгән. 10 июль көнне барысы да түбәсез кала. Хафизовлар фатирын ипотекага алган булган. Я открыла дверь, и огненная волна ударила мне в лицо. Альбина Хафизова ул көнне мунча яккан булган. Ул йорт эчендә урнашкан. Утны шуннан чыккан дип фаразлыйлар. И я уже крикнула детям. Тиз генә ишекне яптым да балаларга өйдән чыгыгыз дип кычкырдым. Барыбыз да аш бүлмәсе тәрәзәсеннән чыктык. Ишек алдында идем. Безнекеләр ягыннан тетен килә. Әйе, тизрәк дидем, ул арада килен. Звонить итте инде. Бик зур бурычта калдылар, ипотекада. Кышкы киемнәре җанып бетте. Берсенеке дә калмады, бер нәрсә. Янгын сүндерүчеләр килә, күрше күлән җыела, әмма йортны саклап кала алмаганнар. 400 квадрат метр мәйданның диварлары гына утырып калган. Бөтен җиһаз, кием, салым янып беткән. Я всем жителям благодарна всем за Булышкан барлык кешегә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Янгын башлангач чиләкләр белән су ташыдылар. Мондый бәлане Ходай беркемгә дә күрсәтмәсен. Бу йорттагы бары 2 фатир гына иминиятләштерелгән була. Хафизовларныкы ипотекада, әмма торак иминиятләштерелмәгән. Хәзер банктан бәяләүчеләр килеп тикшерү үткәрергә тиеш. Биредә яшәүчеләр фатирларын яңадан торгызырга телим. Сейчас постановление выпускаем. Район башкарма комитеты һәр гаиләгә 50 мең сум акча бүлеп бирергә дигән карар чыгарды. Кичә эшмәкәрләр һәм төзүчеләр белән киңәшмә үткәрдек. Көзгә кадәр алар түбәне ябар өчен төзелеш материаллары белән ярдәм итәрбез дип ышандырдылар. Түбә япканнан соң түшәм ясау, диварларны киптерү, нигезләрен ныгыту, тәрәз ишек кую, ут кертү, җылылык системасын тоташтыру кебек эшләр бихисап. Бер фатирны төзекләндерү өчен 1,5 миллион сум акча кирәк дип биредә яшәүчеләр. Бик Аллаһ Тәгаләнең иманлы кешеләре зинһар булышыгыз, күпме бирә аласыз шугатлык. Бу бәла казаны бик Аллаһ Тәгалә берәүгә дә күрсәтмәсен, бер семьяда күрсәтмәсен, беренчесе актыгы булсын. Һәрбер кеше бәхетле яшәсен. Зыян күргән гаиләләрне әлегә туганнары сыендырган. Көзгә кадәр төзекләндереп бетерә алмабызмы дип өметләнәләр. Район хакимияте ярдәм йөзеннән акча җыю өчен счет ачкан. Бу көннәрдә 100 мең сум килгән инде. Тик бу әлегә бик аз. Гаиләләр битараф булмаучылар ярдәменә өметләнә. Аларның банк картасына тоташкан номерларын сез экранда күрәсез. Кама тамагыннан Чулпан Касыймова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Тукай районындагы ширкәтләрнең берсендә ирод үз бакчасында кичкенә ферма ясаган. 30 суты җирендә ни генә юк, хәтта кабан дуңгызлары да үрчетә. Әлбәттә, кайберәүләргә мондый күршелек ошамыйдыр. Алар бакчада йорт хайваннары үрчетүгә каршы һәм моны әле законсыз дип табара. Ни өчен бакчачы абзый фермерга әйләнгән? Күршеләр белән уртак тел табылырмы? Алдагы репортаждан күрерсез.
Видишь, что делает? Идән чыгып та булмый. Әлеге видео язма авторы шулай дип зарлана. Аңа күршесенең ел әйләнәсе кеше бакчасы тирәсендә йөрүче кабан дуңгызлары кымачаулы икән. Бакчачылар мондый чакырылмаган кунаклардан туеп беткән. Жаловались на то, что Кабан дуңгызлары бөтен уңышны ашап бетерә дип зарланалар. Алар бит койма аша да керә. Карап бетерә торган түгел, уңышны юк итәләр. как-то пролезают и уничтожают урожай. Кабандарның хуҗасы исә дуңгызлары бары тик кыймасы булмаган бакчаларга гына керә ди. Күршеләре фикеренчә, бакчачылык ширкәтләре җирләре җиләк-җимеш, яшелчә үстерү өчен генә. Алар федераль законны нигез итеп китерә. Ә кош-корт һәм хайваннарны шәхси ярдәмче хуҗалык статусы булган җирләрдә генә үрчеттергә ярый дип саныйлар. Фәргат Хәсәновның Ута-Суты биләмәсендә кабан дуңгызларыннан тыш тавыклар, кәҗәләр, күркә дә бар. Я получаю 12 тысяч пенсию, да? Мин 12 мең сум пенсия алам, гаиләмне туендыру өчен гомер буе эшләдем. Хәзер дә тамак тук булсын өчен йорт хайваннарда тотам. Бакчада да әйберләр үстерәм. Поэтому скотину держу и огород держу. Хәзер абзарында 12 кәҗә, күркә, тавыклар, 13 кабан дуңгызы бар. Хуҗа кеше мин аларны тәртиптә, чисталыкта тотам ди. Санитар нормалар үтәлә, алар хәзер бакчада, барысы да чиста, ниндидер ис килмәй. Как бы запаха нету. Риза булмаган бакчачылар проблеманы хәл итү өчен экологларга да, участковыйга да мөрәҗәгать иткән. Прокуратурага шикаят язганнар, районның баш ветеринар табибына да баралар. Забор имеется, но он Куймасы бар, тик ул тиешле таләпләр буенча ясалмаган. Моннан тыш хайваннары урам буенда йөри. Бу да тыелган. Кабаннар мал абзарында асралырга тиеш. Хуҗасының исә үз башны алыштырып кына тирлек янына кирү таләп ителә. Он должен быть, еще раз повторюсь, в помещении закрытом и закрытый доступ ко всему. То есть обслуживающий персонал должен только быть один, одежда должна меняться. Җирле ветеринария идарәсендә хәбәр итүләренчә, хәзер бакчачыга барлык кимчелекләрне бетерергә кушылган. Маллар асраучы үзе дә шарт куйган. Әгәр ул яшәгән урамга асфальт җәяләр икән, тирлек тотмаячакмын дип вәгъдә бирә ул. Шалла телевидениесе ярдәме белән Гүзәл Алимова, Яңа Гасыр каналы. Менә бакчада хәзер тавык һәм куян үрчетергә рөхсәт бирделәр. Шундый законга ил президенты Путин кул куйды. Бу канунның бер шарты бар. Үрчетәсең икән, бары тик үзең өчен генә булсын. Сатып файда алырга түгел. Шул ук вакытта санитар нормалары, ветеринария, җиргә кагылышлы кануннар да үтәлергә тиеш. Татарстанда чүпне төрләргә айырып җыярга дигән канун юк. Арбитраж суды бер компаниягә калдыкларны айырып җыюдан баш тарткан төбәк операторын хаклы дип таба. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан белән Оренбург өлкәсе депутатлары җирле үзидарәләренең бер дәрәҗәле системасын оештыру турында фикер алышты. Ике төбәк парламентлары комитетларының уртак утырышы Абдуллина шәһәрендә узды. Монда муниципаль хакимиятның бу моделе 10 ел гамәлдә. Узган ел Дәүләт Думасы кабул иткән канун нигезендә ил буенча мондый система гына калырга тиеш. 2028 елга кадәр аңа күчеп бетү шарт. Әлегә Татарстанда җирле үзидарәләр белән идарә итү ике дәрәҗәле системага корылган. Аны үзгәртү шәһәр һәм авыл халкы арасындагы тормыш сыйфатын тигезләүгә ярдәм итәргә мөмкин. Әйтик, Оренбург өлкәсендә фермерларга грант алу өчен мөмкинлекләр дә арткан. Бүген республика журналистлары Соба районына беренче тапкыр медиа сабантуйга җыелды. Бәйрәм Татмедиа җәмгыятенең 15 еллык юбилеена багышлап үткәрелде. Әлеге медиа оешма 2007 елның октябрендә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев буйрыгы буенча оешкан була. Хәзер республиканың барлык район һәм шәһәрләрендәге 65 филиалны үз иченә ала. Монда эшләүче каләм ияләре көн саен телевидение, радио, газеталар аша Татарстан халкына төп яңалыкларны җиткереп тора. Гармун моңы милли көйләр һәм йолаларга тугры калып бүләк җыю. Бүген журналистлар Сабан туен бәйрәм итә. Мәйданда җыр бию, уеннар һәм күтәренке кәеф. Мәйданда Татмедианың 1600-гә якын хезмәткәре, Татарстан буенча 65 филиаллары бар. Бүген исә журналистлар каләм осталыкларын гына күрсәтеп калмыйча, рәхәтләнеп ялда иттеләр. Бәйрәм итәргә без яратабыз. Һәм инде беренче тапкыр шушындый сабантуйга да без бик теләп килдек. Уеннарда да бик теләп катнашабыз. Журналистларның беренче мәртәбә үзләренең сабантуйлары. Бу тарихи вакыйга дип саныйм мин моны. Татмедиа ул 98 газета, 17 журнал, 19 телеканал, 14 радио һәм 79 сайтны бергә туплаучы үзәк. Алар татар, рус, чуаш һәм удмурт телләрендә эшли. Бу туган телләрне үстерү һәм милли кыйммәтләрне саклап калуда зур ярдәм һәм этәргеч ди Марат Әхмәтов. Үз эшләренең һөнәр осталары бит инде алар халык белән кеше белән ничегрәк эшләргә алар күбрәк беләләр һәм
күбрәк тәкъдимнәр булса, безнең отышлырак проектлар күбрәк булачак. Шуңа күрә бүгенге безнең мөнәсәбәтләр белән туктап калмыйча, әлбәттә киләчәктә без яңадан да эзләнүне дәвам итәчәкбез. Одно дело помочь, другое дело, чтобы это было в пользу, да? Юбилейга иң зур бүләк 15 ел эчендә ирешелгән нәтиҗәләр ди Татмедиа хезмәткәрләре. Бүген район һәм шәһәр масса күләм мәгълүмат чараларының эшчәнлеге хакында түгәрәк өстәл янында фикер алыштылар. Элегрәк абунәчеләр саны ел саен 10-15% кимегән булса, быел 3-кә генә. Укучыларны җәлеп итүдә республика грантлары зур рольне уйнады ди баш мөхәррирләр. Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәме белән быел 50 миллион сум бүленеп бирелгән. Әлеге акчалар 66 яңа проектны тормышка ашыруга тотылган. Мондый шара безнең мондый зур шара беренче тапкыр Татмедианың тарихында булай менә күмәк җыелып, һәрбер редакцияны чакырып, сабантуйлар уздырган юк әле, бергә аралашып, бергә фикер алышып эшләргә дип. Шуңа җыелабыз без һәрвакыт. Бүген Татарстанның тормышын Татмедиасыз күз алдына китереп булмый. Уйлагыз, һәрбер авылда, һәрбер урамга безнең гәҗит килә. Һәрбер район үзәгендә радио, телевидение эшли. Һәрбер җирдә сайтларда, социаль сетьләрдә безнең журналистлар эшли. Тормыш бундый кайный Татмедиа хисабына. Мәсәлән, Мамадыш информ 1,5 миллион сумга 5 грант тоткан. Үзәктә авыл кешеләре тормышы, туган як, юкка чыккан авыллар тарихы, туган телне үстерү мәсьәләләре. Киләчәккә планнар зурдан. Татмедиа яңа проектлар әзерли. Халыкка кызыклы булган идеяләр тәкъдим итә. Бу милли басмаларны үстерүдә тагын бер зур адым булыр дип ышаналар. Индилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Безнең хезмәттәшебез Татарстан гүзәле Яңа гасыр телерадиокомпаниясының иртәнге тапшырулар дирекциясендә эшләүче Алина Мингалиева Казанда узган Миссис Татарстан бәйгесендә 2нче вице-миссис исемен яулады. Республика күләм матурлык һәм уңыш конкурсының финалы июль башында узды. Анда гаиләле хатын-кызлар катнаша. 16 гүзәл зат үзләренең иң уңган, сәләтле булуын мәртәбәле жюри әгъзаларына күрсәтте. Алина тамашачы күңелен ничек яулый? Хезмәттәшебез белән Рания Абдрахманова аралашты. Мне нужно найти крупный кадр, где она улыбается. Яңа гасыр телерадиокомпаниясының иртәнге тапшырулар дирекциясе. Алинәнең гадәти көн иртәсе шулай башлана. Ул «Здравствуйте» тапшыруында үз рубрикасын алып бара. «Забери меня, мама» дип аталган авторлык тапшыруы балалар йортында тәрбияләнүче малай кызлар турында. Суть его в том, что мы снимаем репортажи о детях и транслируем на телевидении. Ул сюжет эшләгән балаларның 40% үзләренә яңа гаилә, әти-әни тапканнар инде. Караучысыз калган малай кызлар, аларның тормыш сыйфатын яхшырту, куркынычсызлыгын тәэмин итү идеясе белән янган Алина әлеге фикерне бөтен дөньяга җиткерергә тели. Шуңа Миссис Татарстан конкурсында катнашырга карар кылады. Подготовка была неделю у нас. Бәйгегә бер атна әзерләндек. Иртәнге 9-дан кичке 9-ларга кадәр утыра идек. Чыгышларны кабатладык. Дулкынландым. Конкурста үземә яңа дуслар таптым. Бәйгедә Алина балалар йортында тәрбияләнүче кыз бала белән бии. Аның киемнәрен үзе тектерә, канатлар ясый. Сюжеты гаилә турында хыялланган сабыйның әниле булуы турында. Чыгыш дәвамында тамашачылар күз яшьләрен яшерми. Нәтиҗәдә Алина тамашачылар мәхәббәте номинациясендә 1нче урын яулый. Ә конкурста 2нче вице-миссис Татарстан исеменә ия була. Никогда не участвовал в таких конкурсах. Моңа кадәр бер дә мондай конкурсларда катнашканым юк иде. Бу беренче тәҗрибә. Фикеремне күбрәк кешегә белдерергә, балалар йортлары турында сөйләргә теләдем. Эшемдә җитәкчелек тә бу адымымны хуплады. Теләгем балалар йортында мастер-классларны оештыру, малай кызларны ашырга пешергә, тегәргә өйрәтү, алар тормышка әзерлекле булып чыксыннар, җәмгыятькә җиңел яраклашсыннар иде. Я смогу. Селина, иди ко мне! Алина үзе күп балалы әни. Алысы Ревальгә 14, уртанчысы Илданага 12, кечесе Селинага 3 яшь. Семья – это самое важное для меня. Гаилә минем өчен иң мөһиме. Балаларым иң зур этәргечем дә, мотиваторларым да. Алар белән бергә таулар күчерә алам. Төп ярдәмчеләрем, өйдә бөтен эшне бергәләп эшлибез. Сворачиваю горы с ними вместе. Они мои помощники. Иң шибәр һәм иң уңган хатын-кыз булуның сире дә шунда ди ул. Гаиләнең терәк булуында. Шуңа балалар йортында тәрбияләнүче малай кызларның да үз гаиләләрен корып, балаларын әти-әни тигезлегендә үстерсеннәр иде дип тели ул. Рания Абдрахманова, Дилә Закирова, Олег Мыльников, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Алабугада Россияның атказанган артисты, пианист Борис Березовскийның җәйге кичләр дип аталган фестивале ачылды. Ул берничә көн дәвамында ачык һавада бара. Әлеге фестиваль өчен хәтта Раэль дә Мәскәүдән үк китертелгән. Сәхнәдән бары тик классик музыка яңгырый. Монда катнашу өчен Татарстан, Россия башкаласы һәм Алтай краеннан иң талантлы музыкантлар җыела. Шулай халыкара конкурс лауреатлары да чыгыш ясый. Фестивальнең беренче көне рәссам Иван Шишкинның тууына 190 ел тулуга багышланган иде. Бүген исә Марина Цветаевага багышланган программа тәкъдим итәләр. Фестиваль 2018 елдан республика президенты ярдәме белән үткәрелә.
Международная составляющая в этом году отсутствует. Быел фестивальдә чит ил музыкантлары юк. Без үз илебезнең патриотлары. Минемчә үзебездә дә сәләтле, тамашачы мәхәббәтен яулаган музыкантлар бик күп. Быел аларны тыңлыйбыз. Киләсе елга фестиваль халыкара форматта оештырылыр дип уйлыйм. В следующем году. Әлеге концертны Алабуга халкы көтеп ала, аны көн яңгырлы булса да туктатмыйлар, тамашачылар алдан ук әзерләнеп килә, кул чатырлар тотканнар, салкын айтып җибәрсә дә, җылы плетлар алганнар. Әлеге фестиваль ел саен төрле коллективларны чакырып, шәһәр халкын, республикада яшәүчеләрне классик музыка белән таныштыру мөмкинлеге бирә. Музыкасы миңа ныгышы, шуның өчен килдек тыңларга, тыңлыйбыз. Рус булса да, татар булса да тыңлыйбыз, смотреть итеп. Миңа бик ошый, бик шундый мероприятие колоритное. Березовскийның иҗаты белән танышмысыз? Әйе, мин монда уже беренче тапкыр түгел. Җомга көн менә шундый хәбәрләргә бай булды. Исән-мин булыгыз. Санаторий Татнефти – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий Татнефти. Здоровье ближе, чем вы думаете. Бу мөмкин түгел. Алине, кил әле монда. Нәрсә булды инде? Бу бит ышанмаслык хәл. Бу фатирлар бушка диярлек. Светлая долинада фатирлар 0,1%. 30 елга арттырып түләү бары тик 91 мең сум. Элегантные интерьеры, изысканное меню, безупречный сервис, и любое ваше событие станет незабываемым. Банкеты, корпоративы и семейные торжества в Казанской ривьере. Пожалуй, идеальное место для праздника. Позвоните нам 218-0050. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Открываем летний сезон вместе. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 737 67. Hürmetli qarindaşlar, Tatarstanlılar 24-nji Petrov Krashin Madaniyat Respublika festivali sizni unutulmaslik his kechirishlar җыярга чакыра. 16 iyul kechki saat 5-te Mamadish rayoni jüri avlining tillov alanida sizni Petrovga Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Кухня гарнитурыгызны яки шкаф купыгызны яңартырга уйладыгызмы? Бары тик июль азагына кадәр үзегез теләгән җиһазга 5% ташлама белән заказ бирү мөмкинлеге бар. Ташламалар турында 260-766 номерны шалтыратып белергә мөмкин. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыштан Бугылма Баулазынакай Әлмәттә аязучан болытлы 26 градус җылы. Төньяк-көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада алмашынучан болытлы һава температура 27 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида болытлы урыны белән аяза җылылык 28 градус. Төньяк-көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми 26 градуска кадәр җылыта. Көньяк-көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә температура 26 градус. Чистая Нурлат Мамадышта эссе 27 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Осфизра Шилтернең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз омыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Надоело щуриться и напрягать глаза? Выход есть. Весь июль. Очки для зрения на заказ всего за 1190 рублей. Корт Оптика. Корт Оптика федераль салоннар үзәге 24 елдан артык Татарстанлыларның күз күремен кайгырта. Июль айы буе Корт Оптика салоннарында клиентлар бушлай күз күремен тикшертә һәм 1100 сумга күзлеккә заказ бирә ала.
Merkezimiz Qozonda oyazuşan bulutlu hava, yağın tüşümler kütülmeyim. Temperatürü gündüz 25-27 gradus жылы. Jil gün batıştan ortacha tezlikte. Atmosfera basımı Türkümüş bağanasının 756 mm teşkil ete. Havanın şağıştırmaşa dımlılığı 58%. Жерінің магнит қырытыныш. Bu atnada hava turuşu bilen sizni men Irka tanıştırdım. Kelesi ışıraşlarga kadar.